Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле Фарук подкастының караучылары, безнең җанатарларыбыз. Инде әлхәмдүлиллә без сезнең белән чираттагы чыгарылышта күрешәбез һәм яңа кунакларыбыз, иске яңа кунакларыбыз дип әйтергә мөмкиндер һәм безне бурчый торган темаларыбыз ул әлбәттә безнең өстәлебезнең үзәгендә һәм иң әүвәл шулай кунаклар белән таныштырудан башлыйбыз. Уң яктан безнең якын достыбыз, алып баручы танылган безнең шәкерт Рамил әфәнде Шәрәфи. Ассаламу алейкум, Рамил. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи. Рамазан мәчетенең имамы, Ясин, шул мәчет нигезендә эшли торган Ясин мәдрәсәсенең җитәкчесе Закир хәзрәт. Ассаламу алейкум, Закир хәзрәт. Ассаламу ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Һәм Татарстан Республикасының атказанган артисты, танылган башкаручы һәм шулай алып баручы Марсель Вахидов. Ассаламу алейкум, Марсель. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде җәмәгать безнең минемчә елдан-ел үз актуальлыгын яңарта торган бер мәсьәлә, тема, ул да булса Рамазан аена әзерләнү. Ягъни әлхәмдүлиллә, менә соңгы елларда шундый тенденцияга без тап булганбыз. Ураза тутуга, ифтарлар үткәрүгә һәм гомумән Рамазан аен файдалы һәм ничектер бәрәкәтле үткәрүгә игътибар итүчеләрнең саны арта һәм әлхәмдүлиллә арта бара. Менә шул мәсәлән аеруча хәзер безнең шундый кешеләрнең саны арткач, алар күбәйгәч, барыбер әле дин мәсьәләсе, дин өлкәсендә, шәригать мәсьәләләрендә әле белемнәре бик күп булмаулары да билгеле. Һәм инде шуңа күрә без социаль челтәрләрдә, интернетта, безнең якын тирәбездә төрле әйберләрне күзәтә алабыз. Кеше авыз ачу мәсьәләсе, ничек аңа карый, көндез ураза тотса да кичен бәлки ничек үткәрергә мөмкин. Һәм гомумән Рамазан ае бит инде безнең иң яраткан аеруча теге хәзрәтләрнең искә төшергә иң яраткан әйбере һәм минемчә ул әлбәттә дөрес. Һәм безнең хәдисләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисләрендә дә бу мәсьәлә еш яктыртыла. Ураза тоту ул бары тик ашаудан, эчүдән һәм якынлык кылудан гына үзеңне тыю түгел, ул шулай ук үзеңне гынаһлар кылудан тыю һәм шулай ук үзеңне шул мөбарәк изге айда изге гамәлләр кылуга багышлау. Шул Рамазан ае ул Коръән ае, ягъни күбрәк теге Коръән укуга багышлау, кемәле Коръән укырга белми, бәлки нәкъ менә шул әкрен генә әзерләнү, Коръәнне киресенчә күбрәк тыңлау, әгәр дә инде гомумән бер нинди мөмкинлек булмаса, менә гомумән шундый менә Рамазан хәзерге тел белән әйткәндә практикалары ул бар, ул безнең динебездә бер дә яңа түгел, әмма менә аларны җиткерү мәсьәләсе ул шулай мөһим булып тора һәм инде иң әүвәл менә шул бу якны шәргый мәсьәләләр, шәргый яктан яктырту өчен Закир хәзрәт, сезгә сүз бирәсе килә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһка шөкер, без күпчелек очракта мәдрәсәдә укыган вакытта, әлхәмдүлиллә, 4-5 курсларда шундый фән бар, фикъ дәгъва. Ягъни ничек кешеләрне дингә эдәргә. Без әйткән идек, монда уразага ничек хәзер әзерләнү, уразага ничек кирип китү. Ягъни кешегә менә бик күп кешеләр бит сирәк дин турында кайдыр өйрәнәләр, беләләр, кайдыр анда ашларда, мәҗлесләрдә без инде барабыз, өйрәтәбез, аңлатабыз. Әмма дә ләкин бик күп кешеләр прям шулай итеп карар куя. Мин всё, бүген яки быел Рамазанда мин башлап җибәрәм дип нитеп куялар. Әлбәттә, минем практикада шундый мисал бар. Тоже бер дәрес аппарам, и ханымнар килә. Алар заводта эшлиләр, нитәләр, и аларга дин турында анда основа ислама бар бит, нигезләре. Ураза, закят, хаҗ. Именно ураза вакытта апалар, мин сорыйм инде апалардан, мен әйтәм, вот ничек ураза тотканыгыз бармы? И күбесе,
прям күбесанда 5 кеше иде. Әйтеләр, юк, бер кашанда. Мен айтам, нишләп? Ну, шулай үстек, совет заманында тәрбия кылдык, белмәдек, нитек. Биләр бабайлар тоттылар безне инде кайбер вакытта ди, мәктәптә даже су иштереп белсәләр. Ничек курка идек. И мен айтам, давайте шулай итик. Мен айтам, не как раз калайды где-то 3 ай уразага кадәр. Обедка кадәр. Тотыгыз. Ну, не тотмагыз дип әйтмәдем. Мен просто иртән ашыйсыз, обедка кадәр су да ичмәгез, нитмәгез. Просто үзегезнең теге тренировка булсын. И шулай итеп алар бер ханым меня прям 5 ел үтә. Мин уже бу мәчеттә укытмыйм. Уже меня шалтырата, әйтә хәзер сөйнеп, теге рәхмәтләр әйтеп, мен хәзрәт быел полностью уразаны минәсәм тоттым. Сез ничек меня куйдыгыз программа? Мин дә әзерләнеп, дә кышкыда особенно дә карыйм, берничә ай кала башлыйм ди итәргә. Әзерләнергә теге психологический яктан ди, бер яктан, и физик яктан. Икенче мисал, прям меня бик якын дустым бар иде. Ну, бар, Аллаһка шөкер. И кайбер вакытта мин обычно җәйгедә бит ураза иде элек. Где-то 5-6 ел элек. И мин спорт белән шөгыльләнәм. Йөгерәм, и чаңгыда йөрим. И шулай ураза, сәхәрдән ниттем, йокладым да, сәгать 7-дә, 8-дә тордым, и киттем паркка йөгерергә. Ул минем парк белән янәшә эшли. Ну, офисы. Уже кайтам, карый, миңа, син нишлисең дип ураза бит. Ярамый. И там, юк, просто менә төштем паркта йөгердем, әйтем, юк ди, син давай, авыр була сиңа, син ничек ураза тотасың? Мен әйтәм, нормально. Ул аннары миңа әзгенә теге ачып җибәрә ди. Һәр ураза килгән вакытта минем стресс башлана ди. Мен сорадым просто бер утырган вакытта, чәйшән вакытта мен әйтәм, нишләп син шулай? Мен дә кайбер вакытта китәсем килә Россиядән, берәр Турциягә, Египетка. Просто бу сафир кебек теге, әзгенә тотам, әзгенә ял итәм, әзгенә тотам, әзгенә ял. Чөнки миңа ди психологик яктан. Теге аша мәсьәләсе проблем түгел. Ну, кайбер вакытта ди шушы физика. Вроде бу офиста утыра кебек теге әзгенә объектларга йөреп ала, әйтә ала. Ну, менә шундый кешеләргә мен әйтәм, ну, монда мин әйтәм рухи яктан сиңа нәрсә? Ну, психологик яктан, рухи яктан сиңа әзгенә тренировка кирәк. Вәгазьләр тыңлап, китаплар укып, Кур'аннар укып, тахаҗҗудлар, яки гомумән теге куеп үзенә шундый дини атмосфера булсын. Чөнки син офиста ул башка атмосфера, теге мәчеттә ул башка. Даже җәмгыять монда барыбер хасил итә шушы бер рухи халәтне шулай бит. Дөрес. Вот, и шулай итеп без мәчеттә особенно бик күп кешеләр килә. Ураза вакытында, особенно ифтарга, бик, ну, күрәсең бит, кешеләр даже әйтәләр, без ураза тотмадык, ярым кирсәк ифтарга. Без бит, ну, нитеп булмый бит тоттык, тотмадың юк. Юк, без барыбер дә әйтәбез, ну, тырышабыз вәгазьләрдә әйтергә. Тотсагыз, бик зур әҗер савап, алар хисләнеп, аннары хәзрәт ярты көн тоттым. Ярыймы шулай итеп нитсәк. Вот шулай. Сез әйткән буенча бит инде бер 5-6 ел элек кенә ураза безнең җәйгә язгы вакытка ләгәй бит инде. Анда бер көннең озынлыгы, икенче, менә хәзерге вакытта минемчә бердә ураза тотмаган кешеләргә бу идеаль вакыт иде хәзер. Чөнки кояш чыга, без күрәбез ничәдә анда. Сәгать 5:00 дип әйтик. Хәзер 5:00. Һәм анда безнең ясту керә 4 акшам керә җитләрдә. Акшам керә 5:00. Именно синең анда якынча 12 сәгатең бар әле, теге курка бит, мин ашап та өлгермәскә мөмкин, мин чукап та өлгерәсем. Бу инде иң идеаль вакыт. Минемчә һәм бит Рамазан ае шундый ай. Дини яктан ниндидер бер үсеш алып китә торган ул шундый нокта үсеп китергән. Мин аны гашык, менә үземчә гашык ишекләр ае дип тә атарым. Чөнки бездә менә теге беренди нәрсә ачык ишекләр теге бүтән информацияны бирәләр бит. Монда да менә барыбер тегесе килә, мосы килә, әле бер мәртәбә дәгән башын сәҗдә кылмаган кеше дәгән, мәчеткә бер мәртәбә кирмәгән кеше дәгән. Ифтарга сөян чакырып, әйдә киләләр дип, шунда бит менә шу ислам диненең нинди теге күркәм, мөлаим дин икәнен күрсәтергә була. Шунда ук теге бергә басып намаз укыйсың, авыз ачасың. Анда теге бер начарлык юк. Мин үземдән менә үземнең тәҗрибәмнән чыгып әйтәләм. Миңа менә иң беренче чиратта менә шу ураза тота башлаганнан соң, элегрәк инде, ой бар бит менә, хәзер дә бар инде ул теге.
Сен башта сез әйтегездә ярты көн дип. Аның бит әле бар икенче этабы. Сен башында 3 көн тот, уртасында 3 көн ахырында дип. Ул теге организм өчен теге шок инде без хәзер аңлыйбыз. Әмма дә ләкин менә башлангыч чорда шушы әйбердән башлап җибәреп, барып үзеңне сыныйсың. Теге түзәләсеңме, бар Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә инде. Менә шуны башлап киткәннән соң инде кирләп шулай ифтарларга чакыралар. Аннары соң инде ифтара теге ифтар биткәннән соң исән әйтәләр, әйдән тәравихка кал, ястыга кал. Да авыр вакытларда 20 бер караганда теге бер укымаган кеше 20 рәкъат уку авыр. Әмма монда да Аллаһның рәхмәте җиңеллеген бирә. Мин теге үземә чыгып әйтәм. Менә шуннан башланып китеп, менә башлангыч теге орлык салу этабы менә шуннан була торгандыр. Нимчә бу дөрестән дә теге Рамазан айы шу кадәрле менә бик күп мөмкинчелекләр айы. Аллаһ Тәгалә битенең күңелләрне ача шушы. Сизелеп торады. Сән мин үземнең практикадан чыгып әйтәм, мәсәлән, намаз уку практикасы минем кыш Рамазанда башланды. Рамазан башында мин иртәнге намаз укыйдым, чөнки сәхәргә торасы бар. Аннан соң инде бер дус малай әкренләп әйдә дип, менә шул аның белән ияреп син әйтмешли. Һәм иң кызыгы бер хәйләкәр шундый алым бар. Бер тапкырда ураза тотмаган кешегә әйтергә кирәк, әйдә ифтарга барабыз дип. Һәм ул ифтарга барасы бар дип булса да, ураза тотачак. Күңелдә бит бар теге нәфис дигән. Һәм аннан соң аңлаячак, каралат, мин тоттым бер көн. Кичпән нинди матур табын артында нинди яхшы кешеләр белән без утырып авыз ачтык ди. Һәм икенче көннән үзенә күрә бер кызыксыну янашак. Монда безнең бит динебез шундый бер, без хикмәт белән дә алырга тиеш кешене. Шулай бит теге әйдә дип кенә түгел, көчләп кайбер кешегә әзрәк кенә төртү җибәрә кирәк. Бәдәм баласы шулай яратылган бит инде. Кемдер бер әйткәннән аңлый, кемдер инде йомшак әйткәннән аңлый, кемгәдер катырак басыра кирәк, кемгәдер инде әзрәк кенә тотып та җибәрә кирәк. Менә шуңа күрә шундый бер хәйләкәр алымнар белән дә алсак, минемчә бу Рамазан аена уразага кирип китергә кешеләр саны күбәячәк дип уйлыйм. Иншалла. Әлбәттә, һәм менә монда Закир хәзрәт төшергән иде менә шул бер апалар белән мисалны. Минемчә нәкъ менә бу хикмәт белән бу кешеләргә чакыруга килсәк, ул дөресрәк, чөнки бит менә шул бер кыйса булган инде, хәтерләйм, бу бер шул бер ташуларның берсендә ул яңгыраган иде. Билгеле бер авылга бер имам булып улы шундай хикмәт иясе булган бер хәзрәт билгеләнә. Һәм ул авылда шундый кызганыч хәл иде, мәчеткә бер кеше дә килми иде. Һәм ул хәзрәт инде бу авылга күчкәч, бу мәсьәләне бераз сезләрне башлагач, сорый инде, ни өчен сез берегез дә мәчеткә килмисез ди. Хәзрәт ди, монда бит инде мәчеткә килер өчен, намаз укыр өчен тәһарәт алырга кирәк. Тәһарәт алыр өчен аяк юарга кирәк. Без аяк юарга ялкауланабыз. Без аяк җумыйбыз ди. Жарар ди, аяк җумыйча ди, тәһарәт алып килди. Ничек инде ди. Килди, син укы ди, аяк җума. Аннары шулай әкрен бер кеше, 10 кеше, 100 кеше, һәм шулай бу хәзрәт ни берничә ай, ел дәвамында эшләгәч, инде мәчет тула язды. Ягъни кешеләр мәчеткә җыри башлады, намазларга килә башлады һәм башкасы. Һәм күпмедер вакыт узгач бу хәзрәтне башка бер авылга юнәлтәләр дә, моңа яшь әле генә укып бетергән имам билгеләнеп куела да, һәм караса булар теге тәһарәтханәдә барып күрәсең бит инде башка кешеләрне тәһарәт алган. Кара, бу булар аяк юмый. Сез нигә аяк юмыйсыз соң ди. Безгә ди хәзрәт ди аяк юмаска рөхсәт итте ди. Хәзер бу шок каты да теге элекке хәзрәткә барып сорарга китте дә, һәм килә дә әйтә, хәзрәт, ничек син халыкны өйрәттең соң ди, бит намаз теге бит инде намазның бер фарз өлеше, тәһарәтнең фарз өлеше бит инде менә шул аякны җуу ди. Менә мин ди, улым ди, башта кешеләрне мәчеткә китердем ди. Син хәзер инде аларны тәһарәт алырга җуарга җирәт. Менә алдагы хәзрәткә намаз укырга да өйрәтергә кирәк. Шунысы да бар иде. Һәм шуңа күрә монда хикмәт. Әмма монда иде әйтеп киткәнчә җәмәгать бу айның төрле үз хәзерге замана үзенең шундый билгеләрдә үзенең бер фишкалары да килеп чыга башлады. Яңа без күрәбез ул аеруча ифтарлар үткәрү модасы. Һәм монда ифтарлар үткәрү әдәбенә безгә бераз тукталырга кирәктер, ме җәмәгать.
аның турында менә берничә сүз, менә ничек үткәрәләр, аны бит инде хәтта мәҗлес форматында үткәрәләр. Кемдер хәзер никахны да инде хәзер ифтарга теге бәйләп үткәрә ала. Бәбишәйләр без менә бултырлары булды. Бәбиш мин хәтерлим, бәбишәйдә 30 без. Шөкер бәйрәмнәре менә. Мин әле үзем дә әйттем менә уздыручы кешеләргә, аларның теләкләре бар иде Рамазансын үткәрергә. Әйтәм, нишләп кайтырып эшлисез әйтәм. Әйдәгез булай эшлибез. Савап эшләбез. Әйтәм. Как раз хәзер битен вакыты туры килә. 1 сәгать алдан ифтарга кадәр 1 сәгать алдан хәзрәтне чакыртабыз. Хәзрәт безгә матур иттереп вагаз сөйли, Коръән укый, дуа кыла. Аннан соң инде авылашабыз да, намаз укыйбыз да әкренләп. Менә бу да үзенең күрә бер дәгъвәтнең бер чарасы. Алар күпме кеше килә, килделәр, шунда ул барыбер менә мин хәтерлим әле никахларда менә бер никахта булды Кумар районында. Кумар районы беләсез бит инде ул үзенә күрә теге дини яктан бик теге алга киткән район. Шунда да менә хәзрәт никахны укып бетердәген, тәг җегетләр безнең җитте икенде вакыты. Хәзер азан әйтәбез дәген, аска төшеп намаз укыйбыз. Шунда ут күренеп тора теге кемнең намаз укыган, кемнең намаз укымаганы. Шунда теге намаз укыган кешеләр төшеп, барыбер шунда бергә басып тордылар, рухлар бөтенесен эшләделәр. Менә бу даган әкренләп кенә бездә бит теге син әгәрдән Аллаһ Тәгаләгә бер адым ясасаң, Аллаһ Тәгалә сиңа 10 адым алгас. Шуңа күрә менә әкренләп без дәген менә шу мәҗлесләрне үткәргән вакытта әлбәттә монда икенче фикер бар. Бездә бит инде кеше теге сөйләргә ярата. Менә бөтен нинең Рамазанның, бөтен нинең диннең бузып бетерделәр, бәйрәм ясыйлар тегесемесе дип. Но гафу итегез. Анда бит бернинди начарлык әйбер эшләми. Баштарак менә шулай булыр ул. Килешләр килеп шунда әзме күрерләр. Без әгәрдә хәзер запрет куябыз икән бөтен әйбергә, так, без хәзер ифтарларны уздырабыз менә шулай гына, бернинди аппаратурасыз, бернинди программасыз уздырабыз. Все килдек. Вагаз сөйләде безгә хәзрәт там, намаз укыгыз, бөтен шундай җавап итте дәген, дога кылдыгын, ашадык там бөтен корсагын тутырып та кайтып киттек. Тоже дөрес түгел бит. Ашау ул икенче әйбер булырга тиеш. Син башта беренче чиратта рухи язык бир. Синең алдында нинди контингент тора, син шуңа яраклаштырып үзеңнең программаны төзисең. Шай бит. Кемгәдер бәлки менә күбрәк вагаз кирәктер. Ә кемгәдер киресенчә мәсәлән шул мөнәҗәт кирәктер. Без менә былтыргылары менә шу 2 елда бит бик популярлашып китте менә бу әйберләр. Ифтарлар менә без былтыр Марат белән Галимов белән инде күп эшләдек. Рамазан айында күп ифтарларга чакырдылар безне. Менә шу мөнәҗәтләрне башкарып һәм күренә, действительно менә кешегә бу әйбер кирәк. Чөнки рухи яктан да без менә кешене байтырга тиеш бу әйбер белән. Чөнки никахлар уздырган вакытта да без үзебезнең чыгышыбызны башлап җибәрәбез. Мин үзем теге мөнәҗәтләр белән яки дини җырлар белән. Чөнки анда утырган 50-60 кешенең бер 5-сенә генә булса даган бит күренә. Кемдер анда уже ашауга ябыша ул. Ә кемдер барыбер ашаудан туктап, җырның сүзләренә, мәгънәсенә төшенеп, барыбер тотынып утыра. Уйланып утыра. Чөнки без кешегә кемдер менә кайбергәдер кемгәдер ул вагазаша килеп керсә, ә кемгәдер менә шу җыраша килеп керә. Дөрестән дә менә шунда әйбер бит инде. Бездә бит кайберләр теге кайбер кешеләр әйтергә мөмкин. Төштө җырлау харам туда-сюда дип. Ә син менә шушы яктан, шул мөнәҗәтләрне менә яңадан теге без безнең теге клиентка бөтен нәрсә бар. Син әгәр телисең икән менә музыкаль форматта, телисең икән без музыкаль форматта, алда бар. Теге ничек кенә продукцияның теге төрлесе бар. Шакат кеше нинди кирәк үзенә шундый ала. Әлбәттә мин теге әйтмим, бардыр инде ул әзер шундый шикләр. Мәсәлән, менә былтырлар да булды бугай, быел да булыр инде ул иншалла. Теге башта ифтар ясап, аннары соң концерт тибында ни эшләп. Онсы да кирәктер. Башлангыч этапта ул да булсын. Ләкин әкренләп кеше дингә килә икән, ул бу әйбердән уже әзрәк кенә читләшә. Бер хәзрәтнең шулай сөйләгәне бар, мин исемен әйтеп сөйләшмим. Элекке заманда менә шушы 90-нчы еллар булсынмы ул вакытта бит дин бөтенләй юк. Районнарда ул ничек итеп эшләдер икән? Ул әйтә, бер-ике танылган артист һәм мин ди чыгып китәйек ди районнарга ди, башта мин ди чыгып ди бер 5-10 минут вагаз сөйлим ди сәхнәдә ди, аннан соң чыгып җырчылар җырлый ди, шулай итеп аралаштыра идек ди. Шулай итеп таратканнан динне. Менә хәзер менә шушы 90-нчы елларда әлеге тараткан әйбернең ул хәзер әйтә хәзер ди җимешен күрәбез ди. Менә төрле яклап килә. Менә Рамил нигә сүзеңне дәвам итеп әйтәсем килә. Менә бүгенге көндә безнең дә менә рухи җәмгыяте шушы мин теге үзем шушы әйберне эшләгән булган күрә исемә төште дә әйтәсем килә.
Менә без бит Озан проект белән җөрибез. Башта менә районнарга кайтабыз да, районда кайтып балаларны башта иң беренче чиратта без мәчеттә җыябыз. Мәчеткә җыйып балаларны, менә бу да үзенә күрә балалар мәчеткә килде, анда балалар намаз уку түгел, Озан да әйтә белмиләр беренчедә. Без башта Озанны әзме күп өйрәтәбез. Иле вакыты җитә, иле вакытында Озан әйттек тәген, тәге җегетләр хәзер намаз укыйбыз. Шунда бөтенесе тезелеп, анда бар инде сөйләшкәндә тегесе дә монсы да бар, ләкин алар килделәр. Беренче мәртәбә Аллаһ Тәгалә алдында сәҗдә кылдылар. Шуны тәмамлыйбыз да, һәм инде 2 атна дәвамында без аларны Озанга өйрәткәннән соң инде кайтабыз шу бәйгенең финалын уздырырга клубка. Нишин клубка? Без эшли алырык мәчеттә үк. Бу мәчеттә бит аудитория кичерәк анда. Шунда килмәскә мөмкин. Без клубка чакырабыз да, менә ничә проект уздырдык, бөтен җирдә клублар туп-тулы булды. Әлхәмдүлилләh. Кеше килә, ул теге шунда Озанда катнашкан балалар, әтисе, әнисе, әбисе, бабасы да килә, бар авыл теге авылдагы барлык кешеләр килеп, бу дагы үзенә күрә бер дәгъват. Һәм шушы концерт дәвамында вәгазь яңгырый, дини җырлар, мөнәҗәт яңгырый, һәм шул вакытта параллель рәвештә Озанның бәйгесе дә бара. Менә бүгенге көндә, әлхәмдүлилләh, аудитория бит шушы диндәге аудитория һаманда үскәннән үсә бара. Әмма дә ләкин шушы кешеләргә без тәкъдим итә ала торган альтернатива продукциясе юк. Бар, ләкин бар. Һәм менә шуны әйберендәген чиктә үзенә күрә бер пропаганда ясарга кирәктер безгә. Һәм сай менә шул без бит уздырып килергә тырыштык инде менә моңынча һәр гаит, ураза гаите көнне үзенә күрә бер теге булмасын ул. Мәчеткә бардың дагын, никах намазын укыдың, кайттың, каймак белән чәчтең дә, шуны бит түгел. Менә үзенә күрә бер чара рәвешендә уздырып килдек инде, концерт форматында уздырып килдек. Һәм кешенең фикере, шушы концертта булган кешенең фикере, һәр вакытта без менә бер атна, 2 атна буе шуны фикерләр ала идек. Дөрестән дә теге булган кеше әйтә инде. Менә мондый әйберләр кирәк бит. Анда дагы менә кайберсе килә, мәсәлән, хатыны намазда, ире намазда түгел. Ул ирен алып бара. Теге аны бараса килмәскә мөмкин инде. Әйдә барыйк әле шунда дип. Барды. Теге барып карап утырды. Шунда бар белән күңеленә ниндер бер кирип китәргә мөмкин. Үзенә күрә бер дәгъватның бер чарасы. Менә бу Рамазан аеның тагын бер шундый бер фишкасы бар. Хәзер Аллаһка шөкер мин карап барам. Авылларда, мәчетләрдә ифтарлар ясый башладылар. Күп андый бер юк иде. Менә хәзер безнең авылыбызда, Арча районы Кенәр авылында 3 ел элек мәсәлән аена 1-2 ифтар булса, узган күбәйде. Быел инде менә әйттеләр, ифтарда күбрәк дип. Һәм безнең шундый бер кызык хәл булды. Дус егетләр шулай ифтар оештырабыз дигәч, кеше җыелмый дип курыктылар. Һәм әйдә группага язганды, безнең мотор итеп авылның группасына язып куйдык. Һәм шул ифтар көнне без шушы җегетләр белән сөенеп карап утырдык. Гомере буе мәчеткә кирип тә карамаган кешеләр ифтарга килгәннәр иде теге. Без инде уйлыйбыз кеше санына алышымды. Шуннан без әзерләгәнгә караганда да күбрәк кеше килде. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең ризыгы киң, бөтен кешегә җитте. Бәрәкәт булсын. Һәм менә шул вакыттан соң мин әле күрәм, авылыбыз мәчетендә бер кеше өстәлде безнең җәмәгатькә. Менә шушы 100 кеше арасыннан да дип әйтик, берсе генә намазга басып китү бит күпме савап. Теге менә шуңа күрә менә бу әйберне эшләргә кирәк дип әйтәм. Моны хәзер безме кемнәргә җиткәргә кирәк? Эшмәкәрләргә. Кемнәрнең акчалары бар, ифтар үткәрә алырлык. Бу кардәшләребез яисә мәхәллә җыелып алсын мәсәлән анда. Һәм менә шушы авылдагы ифтарлар марафонын башлап җибәрә кирәк. Менә Олы Мәңгәр авылы бар безнең идә, Этнә районында, анда менә шулай 2 эшмәкәр, алар узган елны шундый марафон ясадылар, алар 30 көн ифтар ясадылар. Һәм авылның һәр бер гаиләсен айрым һәр бер көнне ифтарга чакырдылар шулай мәчеткә. Шулай итеп алар бөтен авылны ашатып чыктылар. Аннан соң митин уйлап карагыз, ул кеше ислам диненең матурлыгын күрәчәк. Кара әле, Рамазан айы без ничек итеп ашаталар безне мәчеттә. Кая бер кеше бит үләсе мәчеттә ашарга да ярамый дип, шулай бит. Теге кая бер кеше әйтә. Бөтен җирдә запрет. Монда барма. Ул мәчет ул киресенчә, ул без анда йөрергә тиешле урын, Аллаһның йорты бит инде. Без бердән-бер җир, без кая Аллаһ Тәгалә кирип иң якын җиргә була аламыз. Килеп утыр, намазын укмасына дуа кылып утыр. Просто утыр. Теге безгә хәзрәт әйтәдер, мәчеттә йөрмәгән дусларыгыз булса ди, лампочка алыштырырга булса дип тә алдыра алып булса кирегез ди. Мәчет рухы кагылсын ди теге, менә фәрештәләр нитсен ди теге. И шуннан соң әкренләп шайтып кешене итеп. Менә шуның кебек халыкны шундый якка тартырга кирәк дип уйлыйм. Менә бу бик яхшы. Бер тоже лайфхак безнең мәчеттә берничә тапкыр булган шундый программа. Хәзрәт, ифтар. Хәзрәт башта, ашыйбыз бит. Ашаган вакытта
вағаз сөйлейм. Анары біз айырым бүләкләр алабыз. И уже бітірген вақытта шушы вағаздан сораулар береміз, бүләкләр береміз. И бик шундай кешеләр прям нитеп куялар вам. Белмәгән без обязательно әйтәбез, хәзрәтләр, анда абысталар җавап бирмәгез, пожалуйста. Алар нитседәр, алар шу кадәр диге сөйнеп, шунда прям әйбәт бүләкләр. Минем андый форматка эләккән бар, бер юлы әле ураза тотагына башлаган вакытлар 2015-16 еллар микән инде без Ярдәм мәчетенә йөридек. Ифтарга анда бит зур шатёрда үткәрәләр иде, ничәләр кеше һаманда шулай бер алып баручы Гамил абый алышмаса. Бүтән шаша утыра һәм Гамил абый чыгып төшәдә микрофон белән кулында моны кагаз һәм сүз әйтмешли. Раз тегендә сорала биреп шуна кул күтәреп теге булсын кичкенә шоколад булсын, әйе шулай бит кешегә рәхәт ул теге. Кара, мин бит менә шушында утырган 600 кеше арасында дөрес җавап бирдем әле. Барыбер ничек булса, балалар шикелле. Без теге балалар белән эшләгәч, беләбез теге. Һәм һәр килгән балага без кулына мәсәфә тотып торабыз. Монда бит син мәсәфә булса аласың икән, үзенә күрә бер күңелле бит инде. Кстати, без уже ничә ел уже балалар өчен шәхсән только балалар генә килә. Өстә бал әтиәниләр, ну, өлкәннәр, зурлар, аста безнең мәдрәсәдә балалар ифтар. Атнага бер тапкыр хотя бы без шулай куйдык. И анда аниматор килә, ведущий бар, прям уеннар белән, вәгазьләр белән без прям балаларга шундый бәйрәм хисен куябыз, прям балалар прям нитеп куялар. Даже аларның әтиәниләре кайбер вакытта прям чакырып әйтеп куялар, без ди элек бала вакытында шулай әби тора бит сәхәргә. Әз генә күчтәнәш яки ифтардан килә, яки сәхәрдә тәмле әйбер прям специально ди торабыз, ашап алырга тәмле әйбер. Шул вакытта ул шунда була. Әй хәмәнәмендә авыз ашу Рамазан айында табыннарда катнашу мәсьәләсе минем шаяруча менә яңа кешеләр өчен бу мәсьәләне бик дөрес билгеләргә кирәк. Ягъни авыз ашу белән генә имә бары тик Рамазан аю һәм гомумән ураза тоту мәсьәләсе генә бетми. Һәм инде шулай ук ойырга кирәк. Әгәр дә син инде уразага киришкәнсең икән, димәк, авыз ачуда да, сәхәрдә дә инде бар уразаның теге нинди ризыгыны бераз караштыра, тәртипне төзергә кирәк, карарга кирәк. Чөнки әгәр дә син теге гөне буе ураза тоттың һәм авыз ачырга киттең, ачыктан ачык халал түгел җиргә. Монда минемчә бик сак булырга кирәк. Теге елдан берле мин аны күтәрдем үзем социаль фильтрларда да. Башта инде мин күз йомарга тырыштым. Аннан соң әйтәм, туктале, безнең бит никадәр булса да язгычлар бар. Аларга да бер дәрес булсын дип бу теманы күтәрдек. Узган елны шулай күрергә туры килде. Кайбер блогерлар дип әйтик, ураза тоталар, әлхәмдүлилләh, мин бик сөендем, ләкин кич белән алар утыралар, менә ачыктан ачык син әйтмешли, халал ризык булмаган җирдә авыз ачырга киләләр. Шулай бит. Һәм аны күреп мине күңелне авыртып куя. Син бит инде халал юлга баскансың, әйме, Аллаһ Таала сиңа ураза тотырга күңелеңне ачкан. Син бит инде менә шушы бонуслар җыеп бетерергә, синең анда 1% кына калган, теге уровеньне үтеп бетергә име, һәм син шалт итеп әлегә төзеп куйган башчыны хәрам ризык белән төшереп тә җибәрәсең. Шуңа күрә мин инде тамашачыларга әйтәсем килә. Рамазан айында менә шул сәхәрдән башлап, кайбер кеше бит әле теге халал ризыкны уйлый, доңыз түгел бит, яра халал бит. Бу бит тавык дип теге устыралда күп. Бик начар фикер. Бу бит тавык иде, син нәрсә? Ул гадәттә Татарстаннан тыш регионнарда син ишрам бар дигән, керәсең бер нигә халал кебек бит инде. У вас халал, да, у нас нет теге. Бездә доңыз ите юк дип. Аңлыйм. Бездә бераз бетә башлады, әмма бу алгандай бер. Шуңа күрә сез сәхәргә ашап, сәхәргә ашый башлаганнан ризыгыгыз һәм ифтарда булачак ризыгыгыз ул тулайым халал булырга тиеш. Әле бит ул халал итнең халаллыгына түгел, ничек табылган, ансыда зур роль уйный бит инде. Гаиләгезгә синең кеше алдала, анда кешедән җитеп кергән ризык бар икән, шулай аның бәрәкәте булмас. Нинди акчага эшләнгән ризык, ягъни әгәр дә гаилә ансы инде нирәк, сез теге төбәгә төшмәгез, без әле башка теге урда тота башлаган кешеләр шуңа әйтәм, ансалан башка башта менә шунсын килә битерик теге. Нәкъ халал ризык. Аллага шөкер, хәзер авылларда мин теге сугымнарда катнашкан, күргән бар, теге бисмилләсез суймыйлар. Теге ансы инде күңелем тыныч, ул яктан теге
һәрбер кеше ул сүзне белә, ул сүзне әйтеп суялар инде. Хамында да инде гомумән әгәр хәлал ризыкны кабуллана түгел, харамнан читләшү, харам ризыгыннан читләшү, шул инде әлбәттә эчү бәласе, име? Ул алхамдулилла инде кайбер кеше инде гомумән Рамазан инде эчмим дигән минем аны танышлар бар, бәсме, теге эчүдән түгел. Тәмәке тартады дигән бер начар гадәте бар. Һәм менә теге ничек кенә булсын, мин аңа кулларын кысып та әйткәнем бар, әйтәм, молодец дип туктый. Туктый менә шулай. Назым тутыраннар. Аннан соң кай вакыт кире кайта, теге, ләкин инде мин әйтәм, әйдә, икенче елга инде әйтәм, всё, туктатабыз әйтәм. Син тырышам да, аны теләге бар. Әйтәм, теләгем башым әйтәм. Менә монда бер әйбер теге, шусан теге лайфхак. Теге Рамазан ае бит мөмкинчекләр ае. Син Аллах әйтәгә, син Аллаһтан сора. Әйе, мине Сора, Аллах Тәгалә бирә сиңа. Туктата шулай дигән. Син аңа якынрак кил тагыдан. Син уже бер әйбереңнән курбан иттең. Безнең бит динебез шуны таләп итә. Без бөтен нәрсә белән курбан итәбез. Вакыт булсын. Читтән калай. Вакыт, ризык уразада, акча, садака мәсьәләсендә шулай бит анда тагын башка әйберләр белән. Ә монда ул берле аны курбан да итми бит инде. Ул нашар әйбердән баш тартып тора. Ләкин ул аны курбан дип уйлыйдыр инде, ярар, калдырып торам, аны бит иштә барыбер организм сорый. Нидер бер гамәле юк, шуңа күрә менә шушы гамәл урынына башканы куярга кирәк инде. Андый вакытта Аллаһ Тәгалә сиңа күңелеңне ачкан эшеңне калдырып торды, син аңа тагын мурадың яса. Мәсәлән, анда белмим, намаз тәртипләрен укый башла, өйрән, анда видеолар карап ал белән дин турында кызык кына булса да шулай бит. Шул мәсәлән, бер дә булмаса мөнәҗәт мөхатабына бутыр шулай бит теге. Мин әле хәтерлим, намазда булган вакытта теге сүрәләр ятлый идем. Әле хәтерлим, теге бала кичкенә иде, бала белән барып чыгасым иде, как раз теге җәйге вакытлар, вакыт теге әзүттә, нәрсә эшләргә. И теге шул теге кичкенә вакытта әле теге белмисем, намазында укымыйдырым. Ләкин менә үземә индереп план куяйын да, әйтәм, менә шушы сүрәне, кыскана сүрәне әйтәм, ятларга кирәк. И ятлыйсың, барыбер теге әлхәмдүлилләh, әкренләп кенә булса да керә ул. Шуңа күрә үзенә күрә менә әйтәбез бит, настрой дип. Менә шушы теге Рәҗәб ае, Шәгъбан аендагы теге нәфил уразалары әзрәк кенә мен үземнән сизәм. Менә ел дәвамы шушы ай календары белән ел биткән вакытта 1-2 ай кала организм чиктер теге чистит тулаймы. Менә поддаваться итә башлый, теге шундый слабыйлана башлый, нәрсәләр җитми, теге ашказаннар дөрес эшләми башлый. Бу да бит менә Аллаһ рәхмәте. Всё теге организмга ял кирәк. Всё. Әкренләп без уже әзерләнәбез нигә? Уразага. Мен үземдә сизем теге нәфил уразасын тотсаң, хәзер инде әлбәттә бездә вакыт кысая. Элегрәк менә 3-4 ел элек тотасың бит теге шул теге Шәгъбанда, дүшәмбе, мөмкин килгәндә инде пәнҗешәмбе көн тоттың. И уразага Рамазан ае килеп керәсең теге, как старттан теге нигә шикелле. Всё, сизелми дигән. Монда әкренләп әйтәм, тотып карагыз. Шуңа күрә монда инде үзеңдәге теге настрой итеп, әгәр дә куясың икән, теге башлаган кешеләргә әйтәм инде. Әгәр дә үзеңә куясың икән, мәсәлән, тотам әле менә бу ел бер ай дип. Аллаһ Тәгалә бар ярдәм бирә бит аны. Мин үзем теге танышлар арасында булганы бар. Бөтенләй теге гомерендә бер мәртә ураз тотмаган кеше дәген. Беренче вакыт теге, беренче тота башлаганнан бирле ай буе тота. Тоткан кешеләр дә бар. Минем дус егетемнең эше белән проблемасы бар инде, аның менә хроник авыруы бар. Аңа табиблар әйткәннәр, әгәр авырмаса тотып кара дигәннәр. Моңа тотмыйдыр. Ул 2 ел элек мәйтәм әйдә, брат, нитеп карыйбыз, мәйтәм бер көн тотып кара, аннан соң авыр булса мәйтәм калдырасың. Мәйтәм аннан соң түләрсең сәдакасын инде. Алхамдулиллаһ, менә 2 ел ул әйтә киресенчә рәхәт диде. Менә теге эш авыртулар бетте ди, Аллаһның бер рәхмәте. Шулай безнең күрше мәчеттәге Ибраһим хәзрәт тә шулай ди, аның табиблар инде кадри тыйганнар уразадан, ишең авыртачак дип, ул әйтә киресенчә ураза тотам дип авыртмый ди. Менә Аллаһның рәхмәте дип уйлап карагыз, хәтта табибның да куйган диагнозыннан син яхшырак диагнозга китну, хәлеңә киләсең менә теге. Монда тоже бер фикер, шәхсән үземнеке тормышымнан, менә подготовка әйткәнегез бит. И без мәчеттә, мәхәллә белән, хотя мин вроде бы ерак түгел мәчеттән яшим. Минем шундай теге, мин иртәнге намазга йөрим. Кайбер вакытта ярар, бүген әйтидә кичә бик авыр көн иде, бүген загруженный день, йоклыйм әле, рәхәтләнеп нитә балам, аннары это илага барамын икендегә. Аннары шулай итеп, кайбер вакытта кайбер хәзрәтләр тоже нишләп иртәнге намазга килмәдең дип сорап йөрә. Әйтәм, давай, син миңа шулай күбрәк сорау бир. Чтоб минем теге вujdaным, совесть, так бара кирәк шакыра бит. Все шулай итеп әйттем аңа. Хатына тоже чәй эчәбез, мен әйтәм, давай, хатын, если мин это бармасам, син давай
Куып жибәрә. И шулай бик күп кешеләрне подключил. Мен там и бер китап, гарәп телендә скачать иттем дә, мен мәчетләр турында. И анда бик күп вәгазьләр, хадисләр, мәчетнең фазилаты. Мәчетнең намаз уку, мәчетнең саваплары, и анда кыссалар, мисаллар. Мин хисләнеп, мен там все. Караш куям 40 мәчеткә. И шунда даже үземә сторисларда мен там все, мин рум-тур. Башка мәчетләргә иртәнге намазга барачакмын. И шулай итеп йөреп алдым, прям карасам, анда уже дуслар язалар, мин дә шулай и бик күп кешеләрне итәләр. Ул менә ул эшли торган ни бит инде безнең тема дип әйтик русча әйтмешли. Минем намаз уку башлангычтан якта шушылай башланды әйтәм бит. Мин өйдә белән сәхәргә тора дөрим. Һәм сәхәргә торгач намаз укырга дигән теләк бөтенләй юк иде. Менә мин сезгә шуны әйтәм. Һәм мин ашап йокларга гына ятырга теләк бар. Минем менә бер шу Илназ исемле дустым. Ул миңа шалтыратадыр. Сәхәр ашадым, намаз укыдыммы? Һәм әйтәм, мин моны әйе дисәм, Рамазан айында кеш алдалаган булам. Тагы да зур гынах бит әле. Әйтәм, укымадым. Укыды бу ха. Әйтәм, мин бер сәбәп таптым, укый белмим. Хәзер бит телефон заманасы, шулай ул миңа җибәрә, менә шушы приложение. Намаз ап дигән приложение, мин шуннан өйрәндем. Попробуй откажи. Попробуй откажи. Әйтәм, ярады инде. Тәхәрәт алам, куям телефонны, карыйм, укыйм, шулай итеп. Аннан соң бергә барабыз аның белән ифтарга. Менә иртәнге намаз укыла, икенде белән әле илә укылмый. Һәм ахшам автоматически укыла ифтарда, һәм таравихка калдырадыр иде. Таравихка калдырадыр иде. Менә 3 намаз укыла. Шуннан соң, андан соң шушы вөҗдан газабы үземнән итә башлады инде. Эштә утырам, әйтәм, кара ярамый, әйтәм, син бит инде 3 намаз укыйсың. Шушы 2 намазга гына калгач, ни үзелисең булдырамысың дип. Шуннан соң эштән шыпыртмашып китәм дә бер бүлмәгә. Шалт итеп, мен шуңа күрә Рамазан айы ул ниндидер Аллаһка якынаю гыйбадәтләрен торгызып җибәрә торган ай. Ул менә бөтенләй кеше эшләмәгән әйберне эшләп җибәреп була мәсәлән. Шулык булсын ул намаз. Кем намаз укый мәсәлән, бар Коръән укый белмәүче кешеләр. Хәзер интернетта беләсезме, YouTube'та дөньяның бөтен телендә Коръән укырга өйрәтә торган курслар бар. Мәсәлән, мин шәхсән үзем 2 хәзрәтне карап барам. Тәҗвид кагыйдәләре, гарәп теле бар, шулык алфавиты мәсәлән. Бар курслар бушлай менә безнең мәдрәсәдәге җегетләр, Аллаһның рәхмәте белән хәзер бушлай курслар җыйдылар анда хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә. Шакырып кына тора кешеләр, әйме. Рамазан алдыннан төрле мәчетләрдә бит инде, мәчетләрдә бар яңартылган бит инде. Минем башыма бер фикер килде, менә сезнең теге фикерегезне хуплап, менә бу әйберне, сез кулланган әйберне, мәсәлән, шу уразага да бәйләргә була бит. Алдыннан мәсәлән. Тик үзенә күрә менә шундый лайфхак. Барыбер теге кешенең бит барыбер ят дигән әйбере бар. Ятманда бәлки менә ничектер подход табып, әйдә менә байтырып шәп карыйга әле, әйдә менә байтырып шәп карыйга. Менә шундый бит ходы бар дип, дөрестән дә үзенә күрә бер дәгъват чарасы булып, бу бит инде шундый без сөйләшкән әйбернең теге намазның башлангычы да бар шу ураза. Уразага килеп, әкрен генә шайтырып тартырга була кешене. Минемчә күрә бер лайфхак диндә, ул Аллаһтан якынаю уразаның иң яхшы сулы. Чөнки без ашамагач безнең барыбер нәфес нитә, әзрәкенә җыйнала. Андый вакытта әллә нинди артык эшләр эшлисе килми башлый. Ниндидер гөнаһка инде син кул гына селтәргә мөмкинсең, чөнки синең энергияң юк. Җиңел әйбергә синең күңелең барыбер ачык кала. Шулык мәсәлән, Коръән укуларга манда бер хадис укуларга. Мин бөтенләй тәкъдим итәм шундый бер лайфхак. Без бит инде барыбер үз тирәбездән башларга тиеш шушы дәгъватны. Әйме, бар безнең туганнар дигән группа мәсәлән. Мәсәлән, без мөмкинбез байтып эшләргә. Ураза алдыннан шушы туганнар группасына язасыз. Әйдәгез, бүген уразага керәбез. Шушы группадагы 12 кешенең неужели берсе синең сүзеңгә йөрмәс икән? Сәгать 4-тә групповой видеозвонок. Әгәр дә инде СМС-тан аңламасалар, андыйна да барсаң, моның өчен бит сиңа бернәрсә булмаячак. Киресенчә, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә сиңа шушы гамәлең өчен күп саваплар язган мөмкин. Күмәк сәхәр. Мин даже бер вакыт тоже гафу итәрсез, беләм инде. Рамазанга берничә ай кала, там җомга алдыннан чыктым, пока хәзрәт әзерләнә, там все утырам, мәхәллә белән сөйләшәм, анда бер 20-15 кеше утырам. Кемдер дуга кыла, кемдер просто телефонда утырам. И мен әйтәм, әзгенә сөйләшеп алам әле. Вәгазь дә түгел, просто сөйләшү. Теге хәлләрегез ничек дип шулай итеп ниткән идем. И аннары акыртина Рамазан ае килеп җитә, Коръән ае. Коръән уку ае, менә бит шәхсән Аллаһ Субхану ва Тәгалә менә шушы айдан башлап җибәрә бит Коръән индерүне. Әйтәм, сез
Білесізмі, ғарап тілін Құр'ан оқысызмы? Юк. И шулай деп сұрайым кішілерден. Так, тоқтаз. Мұнда вообще бар ма бір кіші? И бір кіші андай, екі кіші көтере. Кім Құр'ан оқи біле? Тәжвид білен, қағидалар білен. Мен айтам, так, давайте тогда шулай етейік. Абай, сіз неше ел уже намаз оқисыз? 10 ел. А сіз 15, 20. И сіз, мен айтам, Құр'анды білмейсіз мені оқырға. И шулай деп ғажипләнем. Мен айтам, неше кенде біз ведь намаз оқыса, мен бір анары бит өзімізге анары мақсат қоябыз Құр'ан оқырға. И менің мұнда фикерім нәрсе турында Рамазан айында көбірек әзгене кішілеріне иқтибар етеге Құр'ан оқуға. Кеттің оларға біз неше кеткен едік. Әзгене Құр'ан оқып. И анары міне шушы сұраулар біткеш, мен әлбетте айтам келегіз дәріслерге, біздің Аллаға шүкір мәшітте дәріслер бар, и шул айтып бірнеше кіші уже келе башлады. И онлары мен прям рахмет айтып, айтылар, хазрет, сен шақта бізге құштың, үйренерге, бізге нешіктер оят болған, дұрыс біз 20-15 жыл үйредік, мәшітке намаз оқыдық, 5 тапқыр намаз, но Құр'аны білмедік. Қазір алар шу қадар тәмін біліп, оқилар. Құр'аннар. Қой вақытта инициативаны өз қолыңа алуға керек те. Көресің, қой бақшы оқи, шулық достар арасында бар мәселен, шулай Құр'ан оқи білмейлер, ләкин намазда Аллаға шүкір, ләкин дәрежелерін арттыра керек шулай бет. Оқи башлансын екен намазны, әкіріне бейінде шушы Құр'ан оқу яғын, тәжвид яғын, фикх яғын енді үйрене башлар керек. Шул Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның тұрмыш жолын үйрену сирына шулай бет. Әхлақ біздің үшін бізге қызғанышқа қарсы әхлақ жетіп өтмей біздің халқымызға білімдері көп, ләкин әхлақлары жетмеске мүмкін қой өкшін. Шоңа көре элементардан шулық мәшітке кіру, мәшітте өзіңнен тұту, ұлылар білән мөнәсәбәт, әти-әнилер білән, туғандар білән мөнәсәбәт, ғөмүмән іште мұсылман арасында болған мөнәсәбәт, шушы әхлаққа төп бас мәсьәлә. Біз бит әле шулай әле интернет шилтәрендә дә блог сездә дә бар хәзер тема бар. Синдә дә шулай меңләгән аудитория, синдә шулай әзмә күпме? Тамшыдан булса да җир. Шуңа күрә сорау килә гадәттә шулай дип интернетта шушы ифтарга ураза тотуны күрсәтү нормаль күренешме дип инде. Бу берничә фикер бар. Кемдер әйтә инде күрсәтергә кирәкми дип инде, чөнки бер ядан китәргә мөмкин дип. Ләкин мин инде үземә шундый бер фикер алдым. Мәсәлән, Аллаһ Тәала безгә биргән шушы аудиторияны нәрсә өчендер шулай бит. Без инде аны дөрес яктан куллана белсәк, дөрес ният белән минемчә аны күрсәтергә кирәк. Ләкин мин бер-бергә каршы була башладым ашаганны кертүне. Чөнки без беләбез, кешене бит ул сторисларны ифтар вакытында аны карамый. Кемдер аны ике тәгә караган мөмкин, көндез мәсәлән ашыйсы килеп утырганда, ул синең кичәңдә кайсы мәчеттә плов ашап утырганны күрсә, бер дәрәхәт булмаса инде. Мин инде менә блогерларга, кемдер анда мөселман блогерларга шундый бер үтенеч тә бар, бер киңәш тә бар. Материалдан күрсәтергә кирәк. Еңелчә генә лайт форматта дип әйтик. Шушы сторислар, шушы контентны кеше күрсен, чөнки без кай вакытта кирәкмәне күрсәтәбез. Күбрәк. Кирәкмәне күрсәтәбез. Каядыр нишләп яшәгәнне, башка әйбер эшләгәнне, һәм без күрәбез, ул әйберне кеше карый. Нишо, менә шусы күңелгә салмый теге. Элендер мәгънәсе әйберне, карысына теге ни белән статистика белән шуқары күп. Ә син монда куясың, шундый бер акыллы бер фикер куясың да, юма теге брендни сүтеп китә. Менә барыбер теге ниеттән тора бардыр аны теге, мине ул яктан теге бик оста түгел. Читер менә шул теге сторис куяра. Әлбәттә безгә шу корал бирелгән икән, шу әйбер бирелгән икән. Без ул әйберне куллана тиеш. Мин теге бер кешенең нинде укытучы остаз кешенең бер сүзләре минем күңелемә шуқадарлы мен нитеп алдым. Бер шундый дивиз итеп алдым, гыйбар итеп алдым. Безгә монда азанны өйрәтергә килгән Төркиядән бер остаз, хәтерлисездер, бер 2-3 ел элек. Шул әйтте. Менә Аллаһ Тәгалә адәм баласына төрле теге гадәти бердән кала, башка төрле талантлар, осталыклар бирә дип. Мәсәлән, кемгәдер байлык биргән, кемгәдер мәсәлән ясау сәләте, рәссам, кемгәдер тавыш бирелә, кемгәдер матур итеп сөйләү гадәте ни бирә, таланты бирелә. Һәм кыямәт көнендә син шушы биргән нигъмәтләрең өчен дә җавап тотасың. Теге башка гөнаһларың өчен обязательно, һәм менә шушы әйберләрең өчен дә. Син мәсәлән, сиңа шундый талант бирелде, һәм син шушы талантың белән фани дөньяда нәрсә кылдың. Аллаһ йылы. Бу минем күңелемә теге, мин үзем ошо үткәрәм бу әйберне, анализим. Миңа әйтәм, теге вроде әзбек бу теге тавыш бирелгән инде. Һәм мин бу тавыш белән
теге элеграк елларда уйлыйсың бит анда жырна бит инде жыртыгы юк дип әйтәләр бит әле. Монда теге инде жыртыр икән. Жырламаны калмады. Җырлыйсың бит инде. Субханалла, хәзер уйлый башлыйсың шушы әйберне. Машалла әйтәм, дөрестән дә бит. Әгәр дә менә син шушы җырыңны тыңлап, кеше әгәр дә гынаһ кылды икән, син аны өчен җавап бирәчәксең бит. Ә бүген көндә без карасак, ул теге Михаил, Аллаһның рәхмәте, җырлар тыңламыйм дип әйтсәм була инде. Теге телевизордан карамыйм, радиода мин бик тыңлап җырмыйм. Анда бер нәрсә генә юк. Һәм мин моны үземә шундый бер нитер алдым, дөрестән дә менә шу азан, үзенә күрә дәгъватның бер әйбере, шу мөнәҗәтләр, шу дини җырларында әйтәм, лучше шу яктан да тыңлаучы әзрәк. Да ул бик авыр керә кешегә. Теге әле ул теге беренче теге әле диндә булмаган кеше өчен бөтенләй аны аңламаска мөмкин. Барыбер әкренә булса, без барыбер нәрсә генә дисәк тә, кешегә бирсәк, ул аны ничек тә булса тәкъдим итсәк, барыбер әзме күпме алачак. Ясалган әйбер хуҗа булмыйча калмый дип әйткән. Шуңа күрә монда бөтен әйбер ниеттән тора. Мин барыбер менә ул әйбергә әлбәттә аны теге шәйнәүче кеше табыла инде. Менә бу ифтар уздырган икән, тегесен сөйләр инде. Ансы ул була инде ул. Ну була, ну булсын. Шим теге менә мин шуны әйтәм. Син әле бит хәтерлисезләр, ничәдер еллар элек кенә туйларны уздыралар Рамазан аенда. Арак ичеп. Хәтерлисезме? Анда бөтенләй бит инде кояш качан чыккан кергәнен сизмиләр иде. Анда кокосына ураза. Нинди Рамазан? Кайчан ураза кирде, кайчан ураза белмиләр иде. Менә без хәзер чагыштырып карасак, әлхәмдүлилләh, без уже бар ала китеш бара. Барыбер кеше ураза теге ифтарларын уздыра, ресторанда да, пакет залларында ифтарлар уздыралар. Барыбер менә ала китеш бар. Без әкренә син сөйләдең бит теге әйберне. Бабайна. Шундый әйбер. Без башта әкренәп шушы харамнан арындырып, хәзер уже тыелып торып, әкренәп менә шушы әйберне эшләргә кирәктер минемчә. Теге кулыбызда шушы ниләр бар, инструментлар бар. Менә Ильяс хәзрәтнең әйткән сүзләре мин һәрвакыт онытмыйм. Сез ди иҗат кешеләре ди. Сез ди үз янында кешеләрегезне сезгә ди ислам диненә тартырга җиңелрәк ди. Чөнки ди нашы иҗат кешеләренә әгәрдән берәр бабай килеп, мулла килеп, аларга ул теге сөйләп башласа, нәрсә сөйли инде бу дип уйларга мөмкин. Ә син теге үз янында булган кешеләргә ул барыбер теге мин менә үз мисалымда әйтәсем килә, күп кенә җегетләр бүген көндә әлхәмдүлилләh намазда булган теге иҗат кешеләре дигән баштарак миңа шалтыратып теге сораулар күп була бит ул. Шалтыраталар ие. Мәсәлән, шул Илһам Валиев менә ул теге безнең операторчысы бит инде әлхәмдүлилләh бүген көндә 5 вакыт намазда шалтырата. Хәзер дә шалтырата. Максел, менә шундый сорау туды, ничек кирәк икән аны ие. Әйтәм, мин үзем белсәм, сразу җавап бирәм. Белмәсәм инде белгән кешедән сорыйм да, шундый җавап бирәм. Шуңа күрә менә үз яныбызда булган кешеләр дөрес әйттең теге. Туганнар, танышлар, дуслар арасында бу әйберне күбрәк таратырга кирәк. Һәм тагын бер әйбер, менә мин элегрәк теге намазга килгән вакытта гына теге бик не юк иде ул. Андый теге миңа отношение дип әйтәсем килә инде. Хәзер менә бары теге таныш җырчылар бөтенесе белән күрешкән вакытта исәнмисез түгел. Уже ассаламу алейкум дип сәләмләшәләр. Беләсең, менә бит сәлам бирергә өйрәтү дигән уже үзенә күрә бер яхшы чара бит. Үзенә күрә бер дугада булып бара бит. Аллаһның рәхмәтен телисең. Ул аны шуны башланып китте, сине күрде икән инде. Кайберләре димит шуны итеп торам теге. Мин керәм бит инде, менә гримеркә матында итеп утыралар әзәк кенә теге. Хәрәмчеләр. Мине күргәсез. Әйбер. Алла кергән. Тагын шуңа бер әйберне өстәп китим дә, менә шул сораулар дигәннән, менә шул инструмент теге елны мин бер тест рәвешендә бер формат тикшереп карадым. Рамазан аена сораулар дигән. Мин инде махсус бер бүлек калдырып, анда кешеләр сораулар бирделәр һәм шуңа видео форматында инде без җаваплар бирдек. Мәсәлән, элементар рәвештә мәсәлән анда нәрсә уразаны боза, мәсәлән, бу әйбер бозама, бу әйбер бозмыйм. Ялгыш кына анда булай иттердем, анда булай иснәдем, бу тиде, булай иттерде. Һәм дөрестән дә шушы контент укуя башлагач, без гадәттә инде мәдрәсәгә баргач хәзрәттән сорыйсың, түгел, фикъ фәне буенча анда мәсәлән үз хөкемнәрен һәм кич белән кайтып сторис форматтан язып җибәрәдер. Бик күп кешегә файдасы тигәндер дип ышанып калам. Шуңа күрә, әгәр дә сез блогер икән, әгәр дә сез мөселман, уразаттасы икән, менә шушы әйберләрсендә чабалыгыз. Аның бар, мәсәлән, шул безнең мөфтиятебез тарафыннан чыгарылган буклетлар чыга, шулай бит нәрсә хузур чыгара безнең. Шуңа күрә, менә шуларны булса да алып кына куйсагыз үзегезнең аккаунтларыгызга, минемчә, бик күп савап эшләрсез һәм сезнең аша күп кеше хәтта Коръәндә бездә бит дәлил бар. Менә шушы фикергә bir künde gene tefsir okup ve hazlar tınlap Yusuf peygamber aleyhisselam o bir уже esirlikten çığa, türmeden çığa
аңа патша аны чакыра. И патша белән сөйләшкән вакытта ул әйтә, ну, тышны юра бит ул, әйтә, 7 елдан соң кризис килә. И менә шушы вакытта ул патшага әйтә, син мине куй, җитәкче, финанс яктан. Без мин бөтен теге тәртип буенча эшләячәкмен. Менә бу кризисларны, ниләрне, авыр вакытларны. И монда галимнәр әйтәләр, ни өчен ул үзенне тәкъдим итте? Ну, бармы фикерләр, ни өчен? Анда хәтта Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Мин галим, мин ди беләм. Юсуф үзе әйтә, мине куй, мин беләм. Әмма дә ләкин галимнәр әйтәләр, чөнки ул бала чактан ук күрде нинди җәмгыять. Чөнки хәтта синең якын булган, ну, абыйлар, теге туганнар сине нитеп куялар. Карагыз, нинди җәмгыятьтә ул үскән. Аннары патшаның ниенә керә. Сарайына. Анда күрә нинди, менә шушы Зулейха нинди булган, аңа нитеп, карап, ул бит тоже, карый, монда да бик начар җәмгыять. Һәм ул әйтә, раз мин беләм нинди җәмгыять, димәк мин тиешмен әзгенә гамәл кылырга, сәбәп кылырга, аны үзгәртергә, мин беләм. То есть минем мөмкинчелек бар. И уже менә шулай әйтеп, шундый стратегия кебек куя. То что, димәк, минем җаваплар. Шуңа күрә, әгәр дә сез блогер буларак беләсез икән, аның фазиләтен, кудрәтен, кадәрен, и менә сезнең яклардан шулай әйтеп кешеләргә аңлатасыз, и алар сезне күреп, ишетеп файдаланалар. Әгәр дә без ярар, бу риятан була дип ишетсәк, калдырсак, ярар, бер нәрсә дә язмыйм, бер нәрсә дә әйтмим дип, әлбәттә, ул башка әйберне карашак. Башка әйбергә игътибар итәчәк. Мин менә авторам шушы көннәрдә генә бер теге мен видеода куеп алдым, тек үземә инде. Шундый бер фикер ишеттем. Бер галим инде теге шейх сөйләп утыра. Менә син бит инде үзең намазда, үзең теге дөрес юлда алып барасың, һәм сиңа башкаларга дәгъват кылу синең өчен фарыз ди. Билем дөрес ничә теге күпмәгә бу дөрес дәлилләр бардыр инде. Син әгәр дә шуны дәгъват кылмасаң кешегә, менә дөрес юлга басыгыз дип әйтмәсәң, синең өчен ул да гынах була ди. Дөрестән, без бит инде эгоист булырга тиеш түгел. Без бит инде үзебезне хайратырга тиеш түгел. Син намазга баскансың икән, минимум дигәндә якыннарыңны кара. Син әниең, балаларың, хатының, туганнарың, аларны син дәгъватлап кара, теге әйтәр бит әле. Кулың белән эшли алмасаң, авызың белән эшлә. Авыз белән эшли алмасаң, күңелең булса да эшлә дип. Нәкъ шушы хадискә таянып, әйтеп кара, әйтә алмасаң инде дуга кыл Аллаһ Тәгаләдән сора. Шушы дусларымны, якыннарымны намазга китерсәң иде. Яисә үз юлыңа бастырсаң иде. Шул. Минем тормышымда хәл шундый булган. Без мәдрәсәдә укыдым, Мөхәммәдиядә, көндезге бүлектә. И безне өйрәтәләр. Беренче курста прям әйтеп, өйгә кайтсагыз, әтиеңезгә дин турында сөйләмәгез. Юк, сөйләмәгез. Дәгъват кылмага ярамый. Чөнки анда шундый замана 2003 еллар әле генә башлана, анда бәреләргә бик күп кешеләр дин шулай дәгъва. И безгә администрация әйтте, пожалуйста, өйгә кайтасыз икән каникулга. Просто тәртипле итеп мәчеткә йөрисез. Үзегез. И мин шулай итеп, миңа әйттеләр дә хәзрәтләр, мин все, иде вагаз да юк, дуга да юк, просто үзем дуга кылып китәм. Мәчеткәме, каямы, и берничә уже еллар үтә, 15 ел үтә, мин уже гаилә апарам. Хатыным килә дә, минем әтиәниләргә кунакка караса, мин просто дуга кылдым да, намаз укыдым. Минем әтиәни, алар әтием җомгага йөри иде теге чакта. Әним тоже дуга кыла да нитә. И хатыным сөйли, нишләп син бер вагаз сөйләмисең иде. Бер дин турында мәчеттә, дәресләрдә, ашларда рәхәтләнеп сөйләп торасың иде. Әйдә бер вагаз да юк. Мин әйтәм, ну, миңа шулай итеп куштылар, мин әйтә алып, син ничек телисең, алар бит китәләр бу дөньядан иман, ну, намазсыз, уразасыз. Тогда мин үзем әйтә, хатым. Мин әйтәм, ну, ладно, давай син мин подключись. Ничектер әйттем шулай. И ул әзгенә теге пәйгамбәрбез турында, пәйгамбәрләр дин турында, намаз турында и берничә вакыт бер Рамазан айы, кстати, килеп җитә. Без Рамазан айында кунакка киләбез, шулай ураза тотабыз, ифтар әзерли и ул сорау бирә безгә. Теге минем намазым укысым, өйрәнәсем килә. Хатын кеш, мин все өйрәтәм и шулай ничектер берничә
ай үте, ул эртеңге намазны укый, анары миңа 5 тапкыр намаз берегез, үйренегез, шулай итеп полностью намазга баса. Альхамдулилля. Анары бер нече 4 ай болгай үте, прям полностью намаздан соң. Миңа шалтыратып тиргин. Ну, сүге. Это не шлеп син уже нече елдан намаз укыйсың. Бер намаз турында да нәрсе сөйлемедім. Мен айтамын, білмеймін. Ол ит намаз оқу, ол шу қадір рахат. Тахрат аласың, пақланат. Сәждеге барасың, тынышлық келе. Киімлер чиста, бітінесі чиста. Шу қадір біздің неткенсің. Нешлеп бітірек. Сәнің өз уақыт шылайды уақытта жазған. Біз енді сәбәп боларға дейіз. Алхамдулилля, хам. Шулай етік, барбызға да белгілі бетінде риваятлерде келе Рамазан айы жетуге шайтаннар бұғаулана, жәннет ешіклері ашыла, Аллах Тағаланың рахмәтлері ешіклері ашыла. Хам енді, әлхамдулилля, енді Рамазан айын бірінші тапқырғына шул уразада үткәрмәгән кешеләр өчен бәлки менә шул һаман Рамазан айы җитүе, һаман Рамазан айында үзенең үсешенә төрле эшләр, гамәлләр кылып үткәрткән кешеләр өчен бу ай ул һәрвакыт шундый бер дулкынландыргыч вакыйга шикелле. Менә кемдер яңа елны көтә, кемдер туган көнен көтә. Минемчә менә безнең өчен менә әгәр дә һәрбер мөселман өчен нинди синең тегени иманың нәрсәдә шагыла дигән сорау бирелсә, минемчә менә Рамазанга мөнәсәбәт иң әүвәл бер мисал һәм күрсәткеч булырга мөмкин. Менә син Рамазанны ничек көтәсең икән? Зарыгып көтәсеңме? Аның ул киткәндә синең күңелдә сагынапсың кем? Әлбәттә дип җырлаган вакытта күзгә яшең киләме синең? Әлбәттә зикрләрендә нинди синең хис кичерешләрең? Һәм минемчә инде әлхәмдүлиллә менә бу шундый бер җылы матур әңгәмә өчен һәрбезгә зур рәхмәт, Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре яусын. Һәм инде менә бу айда да инде үзебезгә дә Аллаһ Тәгалә тагын ничәдер кешене ураза тотуга, Рамазан аеның фазилетләрен тануга китергә насип кылсын. Һәм инде мәшһүр бер имсүннәттән килгән бер дугадан Аллаһумма барик лана фи раҗаби ва шаъбани ва балигна рамадан. Аллаһ Тәгалә шул Рамазанга безгә җитеп, киләсе Рамазаннарын күрергә насип кылып, инде шул һәрбер Рамазанның үзенең бәрәкәтләрен, рәхмәтләрен күреп, инде башкаларга да шундый мөмкинлекләрне ачырга Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен. Һәм дә Аллаһ Тәгалә шул тагын да күбрәк кешеләрне бу Рамазан аенда нурландырсын дигән теләктә каласы килә. Һәм инде җәмәгать, хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә мөрәҗәгать итеп, Рамазан айы фазилетләрен, барлык Аллаһ Тәгалә үз Рамазан аенда әзерләгән күчтәнешләрен, тәмнәрен белеп, инде шулай ук Рамазан айының шатлыгын күрергә насыйп мәсәр кылсын. Һәм инде иншалла инде кыямәт көнендә дә инде Аллаһ Тәгалә каршына килеп баскач, үзебезнең Рамазан айларын нинди рәвештә үткәргәннәре өчен уятта калмаска Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәрбезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде киләсе очрашуларга, киләсе чыгарылышларга кадәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулилlah. Алхамдулилlah, Аллаһ рәхмәт eylesin. Амин. Рәхмәт eylesin sizгә.